Өлкөгө хаттык почти барып кеткен су. Быйыл коркунуч, быйыл что-то ненормально келе ал. Биздин районда бир гидролог да жок. Үй каршысында менин гараж бийигирээк. Бул гараждын каршысында турам. Каршыда агып ата сол. Ишик алдынан арт жактан көл толду да азыр толуп ишик алдынан экинчи жакка агып ата. Мен өзüm кичине колдон чыгып кеттим. Бик көп суу итик менен жүрүп булмай, жетим калган кебек. Менә мин җыштырып йөрим, әйберләрне күтәришкән булдык инде өйдә. И мине калдырып китәсезмени, мин жетим каламмыни, мин ничек үзем генә бу су белән көрәшермен икән дип минем белән сөйләште. Мин бүтән өйдәге җиһазларны тотып чыктым. Кырмаларны күтәрдем, собалаштым, аларга әйттем инде, су бездән көчлерәк дидем. Китәргә кирәк дидем. Безнең районда бер гидролог да юк. Бер кеше дә гидролог. Человек, который изучает уровень воды, мониторит, такого человека нет. И безнең авыл, менә Биктимер Кабан авылы, ул инде шулай подтапливаемый зонада кала торган авыл. И безнең янда бернинди гидропост да юк. Кешеләр бит үзләре кем кыймаларында, кем ни куеп бит теге шкала ясап, шул шкала буенча хәзер суның күплеген ничә сантиметрга артканын үзебез карыйбыз. Правда, бераз әйткән юк монда. Глава района дейтез, интернет аша сообщение. Не паникуйте, все под контролем.